Мин яратам, сине Татарстан. А мы продолжаем наше путешествие, и сегодня мы приехали на восток Республики Татарстан, село Муслюмово. Потрясающее, уютное, красивое место, расположенное на границе с Республикой Башкортостан. Сегодня нас в гости пригласила семья Шангараевых, и мы будем готовить татарское национальное блюдо. А еще так хочется погулять по этому красивому месту, которое называют татарской Швейцарией. Как же нам все успеть, Алина? У меня есть прекрасный способ решить эту проблему. Этим способом я пользуюсь с самого детского сада. Это обычная татарская считалочка. Тот, на ком эта считалочка остановится, будет познавать красоты Муслюмова. Начнем? Давай. Эккебекке, кыйыксеке, майлы бутка, эремшик, син калыптыр, энемшик. Поздравляю, Камила, сегодня ты у нас будешь познавать красоты Муслюмова. Отлично, я рада. А И я тебе буду готовить удачи, что-то да. вкусненькое. Удачи! Məktəb dostlar təvgü süygən yarlar Onlar məngə istəyən qolaşaq Qoyda bulsam, qoyda yürsəm dəmin Sağınamın müslim yoxlarım Kötü bala məngə idən kilgən Sinin yazğan sələm xatlarım Tuğan yağım yemle müsliminem Ayrılmam sinden kuresim Yaraklarda bulgan şoklarımda Son nişan Көптен күрешкен жоқ. Biz de seni sağınıp küttük indi көптәннән. Рәхмәт шулай матур итеп кунак алуыгыз өчен. Беләсезме, мин менә бүген сезнең ишек алдында йөреп кайттым да, һәм анда тавыкларны күрдем. Беләм, безнең татар языкларында йомырка бик еш кулланыла. Шуңа бераз җидем дә, бәлки ул безгә бүген кирәк булыр дип уйладым. Бик дөрес уйлагансың, Алина. Безгә Дөрес, дөрес. бик шушы йомыркалар кирәк иде. Бик дөрес уйлагансың. Ай, рәхмәт сиңа, Алина. Менә хәзер безнең тәбикмәк пешерү өчен бөтен әйберләр дә әзер булды. О, тәбикмәк минем иң яраткан ризык. Әлбәттә, Алина, дөрес әйтәсең. Тәбикмәк бит ул татар халкының иң затлы, иң тәмле ризыкларыннан берсе. Аны иң кадерле кунакларга гына пешерәләр. Менә син безнең иң кадерле кунак булган. Шәп, шәп. Нәрсәдән башлыйбыз? Әйдә башлыйбыз. Иң беренче, менә шушындый табакка без 1 литр су салабыз. Әйдә әле кызым ал су салалы. Су җылымы, салкынмы? Җылы су салырга кирәк, җылымса су салырга Җылымса. кирәк. Кайнар булмасын, салдык. Минем әни гадәттә суның җылылыгын бармак белән тикшерә. Әйе, Бармак әйе. тыгасың, әйбәт булса, әзер. Минем әни дә шулай итә торган иде. Хәзер без бу суга хәзер 20 грамм дрожжи салабыз, чүпрә. Шүпрә, куры, әйбәт. Куры чүпрә салабыз. Безнең әниләр инде куры чүпрә түгел, үзләре ясыйлар калмакта. Әйе. Әйбәтләп болгатырга кирәк моны. Әбиләр, әбикәем бар, минем ярагып киймәйме? Менә шушындый агач кашык тоткан, гомергә агач кашык белән эшләгәннәр. Һәм болгатуда да бөтен эштә дә агач кашык тотканнар. Ул бер яшен агач кашык, чөнки бәләкәй өйләр булган һәм балалар күп булган. Шуларны уятмаска да тавыш чыкмаган. Менә шундый безнең әбиләр бик оста булганнар бит алар, бик акыллы булганнар бит алар. Дөрес әйтәсез, дөрес. Без менә кызлар белән бренди ризык пешергәндә, гадәттә шүпрә кулланганда металлдан ясалган кашыкларны кулланмыйбыз. Теге шүпрә өчен бик яхшы түгел ул. Әйе. Кызым, сен хәзер монда сал миңа 3 кашык песок. Димәк, бу безнең где-то 60 грамм була инде. Обрым, сез граммлар белән беләсез инде. Әйе, булды. Булдымы? Мин болгатуны дәвам итәм, алсу. Син хәзер туз саласың. Һәм монда безнең соңгы ингредиент бар, шундый саргылт төстә. Ул нәрсә ул? Ансу яңадан әле. Ярый. Хәзер кирәк түгел безгә. Безгә әле ансы бу тары ярмасыннан эшләнгән, мин аны ясап куйдым. Үзегез ясадыгыз? Үзем ясап куйдым, блендердан чыгарып, илеп, аны итеп ясап куйдым. Чөнки хәзер яшьләр аны кулланмыйлар мондай тары тәбикмәкләрен.
Элек минем әти белән әни икесе шушылай итеп ясап, тары оныннан ясыйлар иде. О, әйтендерәк килеп чыгара. Хәзер тузны сал син безнең Күпме? 30 грамм сал әле. 30 грамм ул безнең димәк бу кашыктан. Монда 20 грамм сия менә моңа. Монда тагын ярты кашык сал кызым. Менә шулай иттерәсең дә. Тәбик мәгне бу пешергәндә менә бу катнашманы әйбәтләп болгатырга кирәк. Ниләре, чүпрәләре кисәкле булып калмасын. Менә шушылай итеп болгатына һәм шушыннан соң без монда куйрак итеп камыр болгатабыз хәзер. Он болгатабыз. Ашалы кызым. Якынрак куйсак та су. Әйе, монысын алып куябыз. Хәзер безгә бу кирәк түгел пока. Нәрсә әйтәсе килә, без шәһәрдән әни янына кайткач ялларда әни һәр иртә, һәр якшәмбе көн иртә без уянабыз шушы Тәбик мәгисенә. Әнинең шундый кечкенә традициясе, ул безгә иртән тәбик мәгә ашата. Әле шундый күп итеп пешерә ул аны партиялап, һәм без шәһәргә алып китеп әле тагын бер 3 көнләп ашап кайттык. Гаиләгез зур бит, бит сез ничә бала? 3 бала без. Һәм оныкчыклар күптер бит. Оныклар 4. О. 2 кыз, 2 җегет, 2 малаем һәм бәләкәй менә шушы кызым бар. Әйе, бәләкәй кызыма хәзер менә шушы эшләремне өйрәтеп калдырырга кирәк, тапшырып калдырырга кирәк. Чөнки минем әни дә пешерде моны, Ерага бикәем дә пешерде. Шушыны балалар ашап үстеләр шушы тәбикмәкне. Мин дә шушы мине традицияны дәвам итеп, йолаларны дәвам итеп, менә тәбикмәк пешерүне үземнең балалар кайтканда, кунаклар килгәндә һәр вакыт менә шушы тәбикмәкне пешерәм. Моны беренче катта куйрак итеп болгатырга кирәк. Чөнки безнең әле яңадан сөт һәм йомырка саласы бар. Сөт өсте күбегрәк куйрак. Куйрак булырга тиеш. Чөнки без яңадан аны бик сыйграк кебек тоелса гына салабыз. Зөлфия апа, сезгә менә бу йолаларны саклау өчен бик зур рәхмәт итәсем килә. Чөнки менә алса әйткәнчә, якшәмбе көнне тәбикмәк исеннән уяну ул иң рәхәт хис. Үзеңне авылда хис итү, Әни янында булу. Әйе, миңа инде безнең буынга йолаларны сакламый мөмкин түгел. Чөнки безгә әниләр, әбекәйләр тапшырган. Безнең бурыч ул. Бу балаларга тапшыру. Минем менә бу бәләкәй кызымның күйеүгә чыгасы бар. Аның бит әле биянасы була. Ул биянайларга аның тәбикмәк пешереп ашатырга кирәк була. Бәлки шуңа күрә аның да бебейләре булыр. Аларга да менә шушындый тәбикмәкләр пешереп ашатасы була. Алсу, ә син инде менә татар ризыкларыннан кайсыларын пешерә беләсең? Татар ризыкларыннан мине әни кечкенәдән үк куймак пешерергә өйрәткән иде. Куймакны мин иң беренчеләрдән өйрәндем пешерергә. Соңыннан инде үсә бара һәр вакыт карадым ничек әни бәлеш пешерә. Әлбәттә минем үземнең тулысынча бәлеш пешергәнем юк, ләкин мин һәр вакыт гадәттә әни пешергәндә гел мин янында утырырга яратайм. Камыр ясаганда, ит тураганда, мин шунда үзем бик эшләмәсәм дә, ана шунда кызык историялар белән булса да әзрәк аңа хәл биреп торайм. Соңыннан пешергән булды, манты пешергән булды минем манты һәм эчпочмак. Карагыз әле, сез мантыйны бүтән татар кешесе кебек бәрәңге белән сез бит? Әлбәттә, бәрәңге белән алай туклыклырак та һәм Алай тәмлерәк тә, ну. Без аны татарчалаштырдык. Дөрес әйтәсез. Мин мантыйны тагын кабак белән ашаган бар. Әйе. Ясаган бармы шундый? Бар, ясаган бар. Бик тәмле һәм бик файдалы. Кабак бит инде ул витаминнарга бик бай риза. Шуңа күрә аны бутка пешергәндә дә кушабыз кабакны. Әйе, бик тәмле була. Бутка гел баллы тәмле була һәм менә мантыйга да кабак белән пешергән була. Алина бик ярата инде кабак. Кабактан, әйе. Чөнки мин үзем тумыштан актаныштан һәм анда кабак ризыкларын бик нык яраталар. Кабак бәлеше, кабак тәкәсе, кабак белән кушылган мантый. Әйе. Башка бәрәңге урынына да сала кемнәрдер төрле урында кулланалар инде. Менә безнең камыр хәзер әзер булды. Моны әзрәк тотарга кирәк инде. Торып торсын, ярый дөрес. Торсын бәрәңгегенә. Әйе, без моны каплыйбыз. Һәм туктамын белән каплыйк. Безнең камыр әзер, хәзер без аны каплап 40 минутка кабарырга куябыз. Менә шушында тора ул безнең камыр. Һәм инде сөйләшүне дәвам итәбезме? Ярар. Менә тәбикмәк дигәч, мин бит әйттем инде сезгә Алинайма, балалар да бездән калырга тиеш дип.
Безнең әни бик тәмле пешерәдер шушы тәбикмәкне. Минеке аныкы кебек чыга алмый, һаман да әнинеке кебек була алмый, һаман да. Әле ул вакытта мичтә Алар пешергән. мичтә пешерәләр. Әтием инде без. Аларның әти белән әнинең мәхәббәте шундый көчле безләр. Шундый матур мәхәббәт белән яшәделәр алар. Алар бер-берсенең күзенә генә карап тордылар. Әнием тәбикмәк пешерә башласа, әтием йөгерә-йөгерә утын әзерләй. Утын бит тәбикмәк пешерү өчен утын ул үзенчәлекле булырга тиеш. Аңа теге ире утында ярамый, юеш утында ярамый, коры һәм мичтә әкрен генә һәм кызу да янмасын, әкрен генә янып торырга тиеш. Менә шушындай утынны әзерли, ягып җибәрә, әнием мич янында теге ни белән табагач белән мичкә тәбикмәк тыга. Ис киткәч, игә бөтен ис тарала. Һәм менә шунда менә әти белән арасында олы мәхәббәт бар иде бит инде. Алар җырлыйлар икесе. Агыйделнең пароходы җитәлмәй кызыл ярга. Җитәлмәй дуслар, җитәлмәй яратып сөйгән ярга. Менә шундый матур итеп парлап җырлыйлар һәм тәбикмәк чыгаралар. Әнием 3-4 тәбикмәк пешерү белән кайнар көе утырыгыз, бөтенебезне тизеп утыртып, өстәлгә чәйне әзерләп, чәй эчерә башлыйбыз. Bir arada aşıydık. Әнием пешереп тора, без Без ашый торасыз. Әтиемнең командалыгында без бергәләп тәбикмәк белән чәй эчәдек. Ул мәңге онытылмаслык хатирәләр. Искиткеч истәлек бу. Һәм шуңа күрә минем дә балаларга шундый җылылыкны бирәсем килә. Минем улы улым әбисенең тәбикмәген бигрәк тә аерып яратадыр инде Рөстәм. Казанда яши ул. Шуңа нидән кайтканда, Мөслимнән кунакка кайтабыз, һәр вакыт кайтып йөрдек инде әбиләр янына. Һәм безгә яңа Кырмаш авылына җиткәндә әтисе әйтә торган Рөстәмгә: "Улым, әбиең табагач булгый башлады. Әйдә тизрәк кайтып җитик, тәбикмәге пешә." Әгәр дә инде өйдә тәбикмәк пешмәгән булса, Рөстәм: "Әбекәй, тәбикмәгең пештеме?" дип ишектән килеп керәдер. Менә бик кызык. Һәм Рөстәмнең шундый укыган вакытта Әбекәемнең тәбикмәкләре дигән мәкаләсе дә чыкты газетага. Менә шул турыда. Ул тәбикмәк шуңа күрә, ул бик тарихи һәм бик эчтәлекле ризык ул татар халкының. Шундый гаилә ризыгы, берләштерүче. Гаиләне берләштереп, җылылык бирә торган. Шуңа күрә аны һәр вакыт өстәлнең уртасына куялар. Һәм инде ул өстәл уртасында утыра икән тәбикмәк, бу гаиләдә тынычлык, бу гаиләдә иминлек, бу гаиләдә бәрәкәт дигән сүз. Шундый матур сөйләйсең. Әниләр 5 бала үскәннәр. 5 бала үскәннәр, зур гаилә үскәннәр. Һәм хәзерге көндә әнинең апасы безнең Рәмзия апа танышлык йортларында яши ул. Ул да менә шулай ук шушы рецепт белән, шушы традиция белән нык тәмле итеп пешерә тәбикмәкне. Менә карагыз әле, Татарстан буйлап инде күп сәяхәт иттем. Төрле районнарда булдым. Һәм тәбикмәк турында үзебезнең туган Актаныш районында һәм Мөслимдә генә ишеткән бар. Ул шундый теге Татарстанның без яшәгән җирендә генә булган ризык шулай мөкәш булсын. Минем бүтән якта былай тәбикмәк пешергәннәр күргәнем. Күргәнем бар коймак кебек итеп пешергән. Кечкенә генә итеп. Кечкенә генә итеп. Күргәнем бар блинчики дип атала инде ул. Ул менә Юкка гына итеп пешергәнне күргәнем бар. Аннан соң күргәнем бар төшегә генә менә шулай зур итеп пешергәнне күргәнем бар. Былай итеп безнең якларда гына мөслимнәр пешерә, Актанышлар пешерә, тәбикмәк димәк Актаныш һәм Мөслимнең бренды дип әйтәләр. Мөслим мин бит ерак җирләрдә очып киткән ялгыз бер кошым. Синдә генә минем шатлыкларым, синдә генә минем сагышым. Кайда булсам, кайда йөрсәм дә мин сагынамын Мөслим якларын. Көтеп алам әнкәйдән килгән синең язган сәлам хатларын. Туган ягым ямле Мөслим минем, аерылмам синнән күрәсем. Карагыз әле, мин үземнең сәяхәтләрдә күп урында булган бар, әйттек. Күрше Удмуртиядә булган бар. Анда милли ризыкларның берсе табани. Тәбикмәккә инде беренче пешергән. Ул тоже чүпрәк кулланып ясалган камыр. Һәм алар мичтә пешә. Әмма алар кыздырылмый, прям шундый күпертеп, шундый зур тәбикмәк кебек. Бу көлшә дип аталмый микән? Көлшә. Кырмашта безнең Кырмашта көлшә дә бар иде. Сездә бар идеме көлшә? Юк, көлдә пешергән кебек.
Әйе, мичтә пешерелә. Ул менә ипи камырына аша шул. Кабартып Тәме дә шундый пешерелә. ук. Әйе, менә шушының хәтле кабара ул. Һәм аны мичкә куеп пешерәләр. Сыкылшы, ну табани тамыры моның тәбикмәк. Барыбер таба итмәге. Таба итмәге дигән сүз. Тәбикмәк, таба итмәге дигән сүз. Татары создали мир. Я не знаю, как это сказать на татарском, но это правда. Әйе, бу дөрес. Татарлар җир шарын барлыкка китергәннәр. Чынлап та шулай. Димәк, җир шары татарларга ябышып яши дигән сүз. Һәр нәрсәдә татарлыкны табырга була. Дөрес, чөнки дөрес алсу, дөрес. Дөнья буйлап гел татар кешесен күреп була бит. Кайда бармыйсың анда, бөтен җирдә татар кешесе Һәм бар. аның үзенчәлеге бар татар халкының, әйме, алар бөтен халык белән дә дус яшиләр. Руслар, безнең дуслар, друзья. Шундый матур. Безнең утмуртлар, безнең дуслар, морилар, безнең дуслар. Һәм менә шушы толерантлыкны, дуслыкны, бердәмлекне саклап яши торган халык ул татар. Һәм шуңа күрә дә мин бүген татар булуым белән бик горурланам һәм аның йолаларын тотарга тырышам бөтен көчем белән. Менә безнең камырыбыз да кабарып чыкты. Хәзер без аңа сөт һәм йомырка кушарга тиеш. Моның өчен сөтне ярты литр сөт, 500 грамм. Жылтабыз газда, әйе. Хәзер Бу авыл сөтедер бит. авыл сөте. Моны безгә авыл кешеләре китерә. Авыл сөтен. Һәм шушы арада йомырканы кызымсыталы син. Дүртсендә Алып килгән йомырка кирәк Әйе, булды. менә Алина. Жылымса булырга тиештер бит. Әйе, сөт җылы булырга тиеш, сөт җылы булырга тиеш, шуңа күрә сөтне җылтабыз. Безнең шәһәрдә иң тәмле бер ул авыл йомыркасы. Әйе. Авыл йомыркасын алып килеп аның да иртән пешерергә, кич пешерергә. Валюта. Әйе. Һәм ул электә валюта булган. Әйе, дөрес. Нәрсә җибәрим дисәң, алсуга. Йомырка. Әни миңа йомырка җибәр, күбрәк итеп. Гадәттә мин Казаннан тартмаларын алып кайтам, буш тартмаларын. Әни йомырка тутырып җибәрә. Теге стоптар белән башны йомырканы кайтып. Иде тора. Җайлы. Саклана. Әйе. Ашыгып кайттың эштән, пешердең алдың. Җайлы бит. Бармак белән тикшерәбез. Бармак Иң шәп метод. Әйе. Бармакка рәхәт булса, сөт әзер. Булдымы кызым? Хәзер. Моның ничек, нинди тәртиптә салам? Монда салабыз хәзер йомырканы. Йомырканы сөткә. Әйе. Әй, җылы сөткә 4 йомырка. Без 4 йомырка саттык. Әйдә салай да булды монда. Hoppa. Булды. Әйбәтләп булгатырга, сөт белән йомырка катнашмасы, барлыкка килергә тиеш. Менә ул шундый матур. Һәм монда стибез бит. Әйе. Булгатырга кирәк. Әйе, булгатырга кирәк шунда. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмле булса. Тәмле булсын. Хәзер булгатабыз, әйдә, Алина. Син дә өйрән әле тәбикне пешерергә. Әйе. Мин тәбикне ашыгына беләйдем хәзер. Хәзер инде пешерә дә беләчәкмен. Минем дәвани тәбикмәк эшли. Гел мин кайтканда. Әйе. Нык тәмле итеп эшли ул аны Ул шундый. менә төрле кешенең рецепты төрлечә. Менә сезнең монда шундый сары төстә ингредиент бар. Әле һаман да белмим нәрсә икән. Менә әйттем бит алдан ук. Әниләр тары ярмасы белән пешерәләр дип. Аны әтим белән икәүләшеп мясорубкадан чыгаралар ди. Мясорубкадан чыгаралар, иләк белән илиләр. Ул мясорубкадан моның хәтле тары аны ясар өчен бик күп чыгарырга кирәк. Алар икәүләшеп эшлиләр. Менә мин дә бүген шул рецептны яңартып, бүген тары оннан чыгарырга булдым. Мин моңа бер кадәр кушам, Алина. Менә хәзер. Так, бер кашык. Икенчесе. Аның тәме гадәти тәбикмәккә караганда икенче төрлерәк була. Бүген кабып карарбыз, чөнки тары аның кушылган тәбикмәкне мин ашап караган юк әле. Ну хәзер яшьләр әллә нинди рецептлар уйлап чыгара. Манны ярмасы белән пешерүчеләр дә бар, дөге ярмасыннан он ясап пешерүчеләр дә бар. Бөтен татар ризыклары шулай кебек, бит. Бәреш пешерү өчен 3-4 сәгать вакыт кирәк. Кирәк. Теге көтеп, гаилә белән җыелып ашай торган әйберләр генә бездә. Әйе. Гаилә ризыклары инде. Мин ашый татар ризыклары беләм. Нәрсә диләр? Иратның ашказанына юл. Ашамлык бар. Ризыклар. Ризыктан Ашказанына түгел, йөрәгенә. Йөрәгенә юк, ашказан аша. Менә кызларга шул инде, әгәр дә егетләр каратасыгыз килсә, тәмле итеп ашарга пешерергә кирәк. Әгәр дә Алинаны каратасыз килсә, тәмле итеп ашарга пешерергә кирәк.
Ашатырга кирәк. Ашатырга кирәк. Юк, Ират, ул хәзер йөрәгенә бит ул. Йо, миңа да тоже ярап тора. Чөнки хәзерге яшь кызлар алар бик хәйләкәр һәм бик акыллы, зирәк алар. Шуңа күрә алар Иратны да өйрәттеләр хәзер ашарга пешерергә. Безнең чорда бит без яшь чагында Иратның эше күп иде Алинә. Аларга утын әзерләргә, күп итеп мал асрадык. Үй карарга да Үй кирәк. карарга кирәк, малга ризык, пешен, салам, бөтенесен әзерләргә кирәк. Эш күп, Иратка эш күп. Ихатада, менә мондай ихата белән яшәгәч, Иратка эш күп. Аның ашарга пешереп вакыты юк. Әлбәттә, Шуңа күрә инде, хатын кызга шундый вазифа йөкләнгән инде элегелектән үк ул аша тәмле итеп, гаиләне, учагын җылытып, ризык пешерергә тиеш Күпкә булган. берничә тапкыр. Берничә тапкыр, Әлбәттә, әлбәттә. Бөтен гаиләне ашатырга кирәк. Балалар күп, гаилә зур. Бишәр бала. Менә безнең Яңа Кырмаш авылында хәтта 13 балалы гаилә дә бар иде. Анда 5 балалы гаилә иң Кечкенә балалы генә, гаиләгә керәдер. Без 5 бала идек, әти белән нигә. Без ул кадәр олы гаиләгә саналмыйдыр ул чагында. 13 бала тулы бер 13 футбол бала. командасы. 13 бала. Алар әлбәттә әби белән үстеләр. Безгә әби туры килмәде. Менә әбиле гаиләләр авылда бик бәхетле гаиләләр бар. Әби белән аларга тәбикмәге дә һәр вакыт пешкән, самавыры да кайнаган, ул бит инде күмер самавырлары. Аны куюда авыр. Менә молодец, Алина, менә бит син дә өйрәндең. Син кайткач, иптәшеңә, иреңә тәбикмәк пешереп ашатасың. Ул кыз тәбикмәкне бик ярата. Шулаймы? Безнең гаиләдә татар ризыклары еш пешерелә. Ну, Бер карай. мин пешерәм инде. Һәм Сашын бик нык яратып ашыган. Ярар, молодец. Менә шушындый ризыкларны Көннән-көн яңартып барсаң, менә син аңа шаккаттырырлык итеп яңа рецептлар буенча көн саен нәрсәдер пешереп ашатасың икән, ул син тагын да ныграк ярата башлаячак. Бүгенгедән дә. Договорились. Үйгә кайтып сразу тикшерә башлыйм. Ярар. Хәзер замана техникасын куллансаң, менә шушы булгатканда диеп әйтүен, миксерлар, блендерлар, ул барыбер алай тәмле чыкмыйдыр дип уйлыйм мин ничек. Анда мәхәббәт юк. Әйе. Беренчедән ул бит инде бары техника. Җылылык, Җылылык яратып эшлисең. Шуңа күрә без мондый әйберләрне һәр вакыт үзебезнең кул белән эшлибез. Һәр вакыт миксер да бар, әлбәттә, аны да кулланабыз бүтән чагында. Менә татар халкының милли ашларын әзерләгәндә без кул белән, бүтәнсен кул белән эшлибез. Та-да. Булды. Бу Алина безнең бик әйбәт итеп булгатты. Хәзер біз аны тагын каплап куябыз, кабарырга. Аха, ничә минутка? Бу 40 минутлап вакыт үтә инде моңа. Бу тагын кабарырга тиеш, икенче катка. Шушылай иткәч, 2 тапкыр кабартсаң, тәбикмәк бик тәмле булып пешә. Булды. Ямлы мөслим басу кырларыңда шаулап үскән тулы игеннәр сандугачлы шымыр тәрәмәсе янында үскән сириннәр Кайда булсаң, кайда йөрсәң дә син мөслим исмен данлап йөрерсең Туган якка булган мәхәббәтең эшләреңдә синең күренсен Кызлар, безнең Камилла Мөслим белән танышкан вакытта безнең инде камыр да әзер булды. Хәзер тәбикмәкне пешерә башлыйбыз. Әйе, безнең чынлап та камырыбыз шундый матур булып өлгереп җитте. Хәзер инде пешереп башларга да вакыт. Безгә бренди махсус таба кирәкме, яки казан кирәкме? Алина, мин бер вакытта да теге байлык артыннан кумадым. Һәм мин һәр вакыт теге үзебезнең йолаларны һәм әниләрдән калган әйберләрне күбрәк тотарга тырыштым. Һәм минем таба менә бик тарихи таба ул. Әлбәттә ул ялтырап та тормый, әлбәттә ул әллә нинди кыйммәтле дә түгел, ләкин ул миңа шушы таба булуы белән кыйммәтле. Бу табаны күргәннән соң минем күз алдыма Ерак әбекәем, әнием күз алдына килә. Чөнки безгә Ерак әбекәй шушы табадан без кунакка баргач, 3-5 бала баргач, безгә Ерак әбекәй шушы табада кыймак пешерә иде. Тәбикмәк пешерә иде. Һәм Ерак әбекәй үзе үләр алдыннан әниемә калдырды бу табаны. Әнием аны ничә еллар буе менә 5 баланы тәрбияләп үстерде шушы табага. Шәңгә, көлшә, тәбикмәк, кыймак, кыстыбый камырлары бөтенесе менә шушы табада пештеләр. Менә хәзер миндә инде 40 елга якын менә шушы табада әнием миңа тапшырды аны.
hem ben şuşu tavada tevikmegimni de kıymağımni da şuşu tavada pişirem. Eğer bu tavada pişirmemeyken benim tevikmegim temli Kirişip bulmagan mi? kebek. Çünkü Gül bunday şuşu tavada tavada. gelkenli. Bizim tavamız yalına hazır. Hem indi biz elbette gazda pişireriz indi bunu. Bizim eniler bir vakitte da gaz üstünde tevikmek pişirmediler. Onlar mişte pişirdiler. Bütün eylerini şülmekte berengi bile it pişti. Mine şulay edip bik temli edip rizq yasadılar. Mine bizim tava indi jiterlik olup kaynarlandı. Hem eniler, ebiler şunday şüprek tutkanlar, olar mine şu yumurlap yasaganlar da şunu bile şumortup kınalganlar, moyunu kuvvetip sılamaganlar nege. Tavanı neytip kınalganlar, mine şuşula ettirip mine. Endi moy kullanabız. Bu bizden. Mında indi sivişli masada da kullanırga bula hem neyde? Kumbağış mı? Kımbağış mayı. Ey. Hazır bizim tavadan birinci tevikmetini solarız. Bismillah'ını eytir. Olan Bismillahirrahmanirrahim. Temili bulup piş. Bolalarga, tuğaklarga, kunaklarga temili bulup piş. Şunday kubekli olsun, matur. Ey, şulay bulurga teyiş Ең temili. батыр тавышларның берсе ул кызган табага, No. майлы кызган табага ризык әзерләргә. Ey. Tak. Bizge hazır tebikmege bizning üstü teshiklanib bitib yota. Demek bizge hazır onu eğlendirirge kerak. İkinci yağına. Bismillah. Hoppa. Ne? Buldu. Bir tebikmekning olg'i yağı teshiklanib bitti. Teshikleri barlıqqa keldi. Hazır eğlendirge vaqt degan so'z. Eğlendiremiz. Hoppa. Вот. Beyrimlerdegine dip eytigende qozmesinde şulhatli temli etip pişken hatınlar jinalaşıp qoz yolqanlar. Qozni yolqa bitirgenden so'ng işin alır aldından olarni işirgen hujabike. Hem şuşu tebikmekni pişirgen. Bütün uyga gine tugul uramlarga tebikmek isi çıqqan. Hem xalq bilgen, aha, mında qozmesi var ekan. Deyip, beyrem, şulay soğan tuyda qonaqlar, oğulga bek ko'p qonaqlar qo'yta bitinde. Mine olarga da tebikmek pişken. Hoppa. Olsu, meli kızım moylari. Biz tebikmekni hozir moy bilan moylaymiz. Bugungi kunda endi oq moy qo'llanila. Lekin mana bizning ebilar tebikmek pishirgan vaqtda alar umelarda, bayramlarda tebikmekni qoz moyi bilan moylaganlar. Qoz moyina men elekmadim bug'ay, lekin u Lekin senin iraga keyin qozmoyi bilan moylab o'shatadiri sizga elektrik senanda qizim ig'tibor etmagansan. demak ya xatirlamayman. Lekin bek temli menimcha. Temli bo'lib pişe. Uramga shiqa hazır. Eli kurşu tireler kelib kirganim keyin Zifir apa siz tebikmek pişiresiz ekan deb tavayı çıqqan. Demek bizning uyda shodlik, bizning uyda qo'noq, bizning uyda baxt, bizning uyda iminlik, bereket degan so'z. Amin. Shulay bo'lsin, ko'zlar tegmasin biroq. Bismillahirrahmanirrahim. Ana endi muzika tovushlari chiqarib, torala. Isleri şunday temli, şunday жылы. Qaragızlar, bizning bayram rizaga endi azir. Hazır benim sayohatning eng yoratgan ulushi u shay shu bo'lacak. Ketdikmi shay ishlarga? Ketdik shay ishlarga. Biz Sim yerliginde o'sgan egindan tebikmeklerimiz Temli bo'lsin. Temli bo'lsin tebikmeklerimiz. Allar ketar hotlarından hes qalbimi Beragida hoş saklama У вас все готово к приходу гостей. Такие запахи
яраматы. Молодец. Күшікейім, қонақларың бар екен. Исемі күршіле. Ой, рахмет. Сөйлем қойтқан еқ темді күштенешілер білән силансынар әлдеп, мен де кіріп жеттім әлі. Молодец, күрші, молодец. Ей, рахмет инде күршікейім. Гүл шулай зурлап йөрисең. Исәни мен әйләнеп қойткансыз тойлардан. Молодец, булдыргансыз. Әйдәгез, чәй ишәргә утырыгыз, қонақлар. Әйдәгез, чәй ишәбез хәзер тәбикмәк белән. Зульфирияның фирменный тәбикмәкләр. Шеген қонақлар килуге. Әйе, тәбикмәк кайнар шагында тәмле була ул. Шул кайнар шагында кайнар чәй белән әйдәгез әле. Бу тарелкаларны өләшеп бирегез, я. Бигрәк тәмле безнең Зульфирияның. Бу Зульфирияның фирменный рецепты әле миңа биргәне юк әле. Каралы штинаны. Миңа бирерсең бу юлы. Бирермен күршем, бирермен күршекәем, бирермен. Тәбикмәкләрне алыгыз. Менә монда кызыл карлыган. Мин моны бик тәмле варенье. Менә аны сыларга була илене. Култмаса кара карлыган. Һәм бал. Менә кемгә нәрсә белән ашыйсы килә, шуның белән әйдәгез башладык чәй ишәргә. Әбиләр, әниләр аны бер вакытта да пычак белән кисмәгәннәр. Кул белән сындырганнар яки бүтән ки алганнар. Шуңа ничек телисез, шулай итеп алыгыз әйдә. Ай-ай-ай. Вареньегә иң тәмле селәкте. Ярый, тәбикмәк ашый беләмме? Әйдә, Настя. Молодец, менә. Ой, бигрәк уңган бу Зульфирәкәм. Тишекләре. Oturup жылыйм. Шундай тәмле. Бигрәк тәмле. Әйе, мәтрүшкә җыеп кайттык быел, менә мәтрүшкәле чәй сезгә. Үзегез җыйгыз. Әйе. Бу шәкшәкне безгә Мөслимдән күчтәнәш нигендә пешерделәр кафесында. Аларның фирменный рецепт бу менә кыз биргәндә, малай өйләндергәндә һәр вакыт шунда заказ бирәбез инде. Өйдә пешерсәң бик мәшәкатьле, элек әнием пешерә иде, хәзер инде ул 80 мең өстендә уже авыр. Хәзер инде заказ белән генә пешертәбез. Кыз биргән кеше парлап пешерә инде. Икешәрне алып бара, ә болай инде кунакка инде зур итеп иеп, менә бусы әз генә калганы, менә авыз итеп караңыз әле.